Базарда яшелчә һәм җиләк җимеш сатучы пенсионер әбиләрнең көне ничек үтә? Товарны кайдан алалар һәм көнгә ничә сум акча эшлиләр? Әлеге сорауларга җавап алдагы сюжетта. Яшел тәмлеткечләрен сатарга керешкәнче Рәйсә Әхмәт кызы бүген бик күп эш башкарган. Таңда уянып Нурлат авылындагы үз кишәрлегеннән яшелчә җыйган һәм Казандагы Мәскәү базарына юл тоткан. Дети есть. Балалар да булыша. Алар барысында мотоблок белән эшкәртә. Бергәләп бәрәңге борчак утыртабыз. Рәйсә ханымның авылда 20 суты җире бар. Җыеп алган уңышын туганнарына күчтәнәчкә бирә, кыш көне ашарга төрле салатлар ясый, артканын сатып акча да эшли. Бер нәрсәне дә әрәм итми. Һәм Рәйсә ханым шикелле хуҗабикәләр Мәскәү базарында шактый. Барлык алып килгән уңышыңны сатып бетерсәң, көнгә 2000 чыга. Һәрбер сатучының бәясе төрле. Әлеге күренешкә бик күп факторлар тәэсир итә. Мәсәлән, бөтен сатучы да сатырга помидор алып килсә, әлеге товарның бәясе түбәнәя. И им помощь. То, что они могут реализовать продукцию. И нам хорошо. И вот я пришла, видите, с тележечкой купить ягоды. Точно. Сейчас еще как раз время закатывать. Да. Хәзерге вакытта әбиләр кыяр, помидор, яшел тәмлеткечләр сата. Социаль сораштыру нәтиҗәсендә халыкның яртысы кышка кыяр, помидор консервлау белән шөгыльләнә. Эштән бер өлеше запас күләмен арттырырга планлаштыра. Динә Нәҗметдинова, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.